Ел башында һәрбер авыл җирлеге белән 13 критерий буенча соглашение төзелде. Шул соглашениенең исполнениесе буенча беренче показатель, беренче индикатор, естественный прирост. Бу индикатор буенча безнең ун авыл җирлеге без инде яшел зонага керттек. Монда единственный Актанышбаш җирлегендә генә естественный прирост процессы бара бүгенге көндә. Старый Курмашка держится на том же уровне. Калганнары без куелган планны үтәп баручы ун авыл советы. Ике авыл советы сары зонада, Киров белән Татьямал, калганнары гел кызылда. Там да, естественно, убыль намного больше идет куелган показательләргә. Следующий показатель ввод жилья. Это по итогам второго квартала. Монда безнең җиде авыл җирлеге генә планын үтәде. Калган җирлекләр үтәгән планны Усы, Актанышбаш, Яхшый, Чуракай, Теләкәй, Кормаш, Мәсәде. Бу показательне, хөрмәтле авыл башлыклары, сез үзегез дә регулировать итеп эшләп чыга аласыз, һәрберегез дә куелган планны үтәй аләсез. Яңа йорт төзелмәсә дә, булган йортларга инвентаризация үткәреп чыгып, неоформленный кешеләр бар җир, һәрбер җирлектә андый кешеләр бар, аларны оформлять иттереп бетереп, бу планны үтәп була. Менә күрәсез, Кызылда безне Әкүз, Суксу, Әтәс, Аеш, Күҗәкә, Сәфәр, Такталачык булып торалар, вот жилья буенча. Соңгы дүрт авыл советында, Радик, верни, по итогам второго квартала бер квадрат метр да вводиться ителмәгән иде. Просим обратить внимание. Следующий. Собираемость налогов. Бу показатель безнең, кызганычка каршы, нигәдер бик эшләмисез, авыл советлары, даже очень эшләмисез. Сез инде моны беләсез, ничек эшләргә икәнен. Безне комиссиягә чакырганны гына көтеп торырга кирәк түгел. В ежедневном формате необходимо работать по поводу выполнения этого показателя. Потому что непосредственно күп налоглар, җир, имущество, бу непосредственно үзегезгә керә торган налог, сезнең акчагыз. Хәзер инде безнең яңа налоговый кампания дә башланды с 2013 года. Планнарыгызны, исполнениегызны күреп торасыз, процентыгызны. Беренче октябрьгә 75 процентка чыгырга тиешбез. Дальше уже шул акчадан ук зарплата түләнә сезнең работникларыгызга да, үзегезгә дә, культура работникларга да, на освещение, коммуналку необходимо оплачивать. Просим усилиться. Иң әшәке безнең налог җыючы 12 генә процент, бу Күҗәкә җирлеге. 13 процент Сәфәрдә, Усыда 17 процент, Яхшыйда 21 һәм Әлемдә 21 процент. Саннарыгызны күрәсез. Бу үтәмәслек показатель түгел, үзегездән тора күп әйбер. Эшләргә генә кирәк. Следующий бу безнең самообложение, монда инде 100 процент бу по итогам первого квартала була торган индикатор. Дальше. Инвентаризация земель имущества, җир буенча безнең инвентаризация һәрбер авыл җирлеге белән эшләп чыкты. Менә астагы калган биш авыл советы имуществоны инвентаризировать итеп бетерергә кирәк. Бу Актаныш, Пущы, Яхшы, Актанышбаш и Байсар. Бүгенгесе көндә дә комиссия йөри, 24-енә хәтле. Шуңа особое внимание, счетный палата килергә тиеш безнең сентябрь азагында. Коллегалардан, бүтән районнардан сораштырдык. Счетный палата особое внимание делает на сельские поселения, выезжает и проверяет сезнең исполнениеларыгызны, ничек дөрес иттереп имуществогыз оформляться ителеп беткәнме, бөтен договорлар дөресме, незаконно неиспользуемое имущество юкмы, бөтен закупкаларны, бөтен бөтен әйберне тикшерә. Основной упор в том числе ул сайтларны эшли. Монда Актанышта гына булырлар да сезгә килмәсләр дигән андый әйбер юк инде. Следующий. Индикатор увеличения поголовья КРС. Бу индикатор буенча безнең 12 авыл советы планны выполнять итте по итогам полугодия. Яманлы, Чалмарат, Актанышбаш, Яхшый, Байсар, Усы, Кормаш, Чуракай, Теләкәй, Әлем һәм Күҗәкә Әтәс. Калган авыл советлары планны үтәмәделәр. Шуңа ел азагына хәтле бу планны үтәп чыгарга тәкъдим итәбез. Следующее увеличение поголовья коров. Алты гына авыл җирлеге бу показательне бу икенче квартал результатлары белән үтәде. Дальше. Калган авыл советлары бу показательне үтәп бетермәделәр до конца. Ярты еллыкны, ел азагына хәтле үтәп бетерергә кирәк. Обеспечение роста реализации молока. Моны безнең 12 авыл җирлеге показательне үтәде планны. Слайдта күрәсез кайсы авыл советлары. Калган авыл советлары планны үтәп бетермәделәр. Иң әз план үтәүче безнең Ямал авыл советы һәм Суксу. Следующее. Создание мини-ферм. Монда да безнең үтәүче авыл советлар 10 авыл советы гына планны үтәде. 100 процент, 150, 160, 200 процент, и калган авыл советлары күреп торасыз менә бер мини-ферма да создавать итмәгән авыл советлары бик күп безнең һаман да Актаныш, Кәски, Әлем, Айман, Богады, Курмаш, Ат-Суксу, Теләкәй, Уразай, Чалма-Нарат. Бу инде, хөрмәтле авыл башлыклары, шул үзегездә яшәүче, эшләгән халык белән сезнең эшләвегез шушы шушы таблицада күренә дип әйтсәм дә буладыр. Непосредственно эшләп, мал асраучылар бар. Аларны а дополнительно бу акча бит инде, дополнительно сезнең терлегегез дә арта, сөтегез дә арта. Шул показательдә и безвозвратный субсидия бит инде бу, который выдается от республики. Просто документально дөрес итеп эшләп, һәр кеше белән, халык белән эшләп бетерергә кирәк. Сезнең авыл җирлегендәге яшәвеш арта дигән сүз бит инде, если сез бу показательне дә арттырып бара аласыз икән. Кызыл зонада тоже күрәсез, киметкән кеше, авыл җирлекләре бик күп. Следующий показатель увеличение числа самозанятых граждан. Яшел зонада безнең җиде авыл советы гына, который план по самозанятым держит и увеличили. Бу Актанышбаш, Уразай, Усы, Аеш, Актаныш, Мәсәде, Теләкәй. Калган җирлекләрдә дә, следующий менә слайд, күрәсез кызыл зонаны, киметүчеләр бик күп. Бу бит инде опять-таки кешенең эше белән бәйле. Аларның без Путинның заданиесе бар, уровень бедности, безнең необходимо людей выводить за черту бедности. Один из инструментов вывода людей из бедности это непосредственно регистрация их как самозанятых и официальный доходлары күренү. Шуңа, хөрмәтле авыл башлыклары, сезнең бит инде һәрберегездә җирлектә яши шундый кешеләр, которые беркайда да эшләмиләр, но занимаются и обеспечивают себя. Мынау план 23 ул в течение года мы соң? Мәсәлән, Киров тора, 23. 23 самозанятый булырга тиеш аның. В течение года мы? Да, в течение года. Аның на 1 июля только 6 самозанятый регистрация үткән. Итоговый рейтинг по результатам второго квартала безнең ярты еллык буенча беренче урынны Усы авыл җирлеге занимает, икенче урынны Актанышбаш, өченче Теләкәй, дүртенче Байсар, Татъямалы, Чуракай. Бу җирлекләр более-менее планга үзләренең исполнение соглашениега близки по итогам второго квартала куелган планнарны Менә шул синең үтәгәннәр. санап киткән критерийларның 13 суммасы. критерий буенча, әйе. Без аны баллап чыгарабыз программада. Шушы авыл сайлар беренче урында Усы, Актанышбаш, Теләкәй. Дальше кызыл зона. Индикаторларны үтәмәүче Күҗәкә, Айман, Аккүз, Татсуксу, Сәфәр.